Минем әдәбиятка килүемә сәбәпче булган кешеләрнең берсе минем остазым Галимҗан ага Ибраһимов. Ул революция кадәр мин Галиядә укыган вакытта үзе биргән темага язылган бер әйбердән соң ничектер игътибарын миңа юнәлтте һәм миңа әдәби эшкә хәзерләнергә киңәш бирде. Бәлки Галимҗан абый белән очрашмаган булсам, Галимҗан абый миңа шундый киңәшләрен бирмәгән булса, белмим мин, әдәбиятка килгән булыр идемме, юкмы. Ләкин Галимҗан абыйның әдәбият белән кызыксындыруы, аның мине өйрәтүе, юнәлтүе минем әдәбият кешесе булуыма сәбәпче булды. Сүнмәде дә, сүрелмәде дә. Килеп менә соңлап булса да, киңәйтелгән Украинага, Ялтада мин юл эзләп йөрим, син яшәгән изге бинага. Беренче кат күрүләремнән 45 ел үткәч кимендә, кем уйлаган Галимҗан абый, үксермен дип синең өеңдә. Кая барыйм зиярат кылып, шул өеңә әгәр килмәсәм, остазымның изге сөяге кайдалыгын әгәр белмәсәм, кайда барыйм Галимҗан абый. Ленин белән таныш җаныңны шушы өйгә алып килгәнсең, шунда туган соңгы романның кабере бүген кайда икән соң? Синнән монда бер ни калмаган, җуйган барсын шәхес еллары. Ә без тыныч, кичер син безне, гамьсез җанлы сукин сыннарны. Беренче кат күрүләремнән 45 ел үткәч кимендә, кем уйлаган Галимҗан абый, сүгенермен дип изге өеңдә. Иңнәремдә гүя аюдаг, юк, аннан да авыр миңа бу, кулымдагы чәчәкләр җылый. Ни рәсмең юк монда, ни язу. Юнәлтеп син безнең яшьлекне халыкларның уртак юлына, сүнмәс идеал тапшырган идең, паспорт биргән кебек кулыма. Очраса да юлда киртәләр, бора алмады һичкем бу юлдан, син тапшырган шигъри паспортка әйтерсеңнә ил еш кул куйган. Кичтем юлның Галимҗан абый, томанын да, сөремнәрен дә. Син тапшырган идеал сау һаман сүнмәде дә, сүрелмәде дә, сүнмәде дә, сүрелмәде дә. Нәкъ шулай яшәр идек без. Кайнарын илем давылның канлысын кичтек ничә, илбасар илләр явының башларын кистек ничә. Тупларын табаннарында тапталып ятлар явы, кызарган юллар ташында тузанга очты бары. Яхшысын төзи яшәүнең, ямлесен җиңел кулың, җылыта дөнья һавасын фидакар гомер юлың. Үпкә дә сиңа юлыбыз, зар да юк тамчы кадәр. Нәкъ шулай яшәр идек без. Яңадан тусак әгәр дә, яңадан тусак әгәр. Агыла да болыт, агыла. Агыла да болыт, агыла. Туган үскән илләр ягына. Тәрәзәне чиртәр ди яңгыр. Нәрсә әйтер туганнарыма? Агыла да болыт, агыла. Нәрсә әйтсән, бер ни белми ул, хәбәр юк минем йөрәктән. Мине бары чылатып үтте, аккаеннар белән бер рәттән. Нәрсә әйтсән, бер ни белми ул, бер ни белми ул. Роман кебек күңелле син юл, азмы синдә гомер уздырдым. Ничә кием чабатта синдә, ничә кием итек туздырдым. Роман кебек күңелле син юл. Ә син яңгыр, искә төшермә итегемнең тишек икәнен. Яланып килдем дөньяга, шулай гына бәлки китәрмен. Ә син яңгыр, искә төшермә. Зират бит ул, сабан туй түгел, нигә анда кинеп китәргә? Бу дөньяның бер пар итеген
Нигә юкка әрәм итәргә? Зират бит ул. Сабан туй түгел. Агыла да болыт. Агыла. Урал аша, Казан ягына. Тәрәзәне чиртер дә яңгыр. Нәрсә әйтер туганнарыма? Агыла да болыт. Агыла. Нәрсә әйтсен? Берни белми ул. Хәбәре юк минем йөрәктән. Мине бары чылатып үтте. Ак кайнар белән бер рәттән. Нәрсә әйтсен? Берни белми ул. Берни белми ул. Яшьлекне искә төшерә җилләрнең искәннәре. Җилләрдә очкан гөләпләр, гөлләрнең искәйләре. Кайлардан килә икән җил чәчәкләр арасына. Кырлайдан килә микән ул Тукай каласына. Сыркыды урманнарыннан, аланнан килә микән. Так ташын инде Казанда тапмасын белә микән. Маяктан килә микән җил Бакалтай тарафына. Каенның кайнар сәламен кыстырып канатына. Кайлардан килсә дә инде үзләрен күрәсе юк. Башларын сөеп кочаклап, күзләрен үбәсе юк. Кемнәрдер гөлләр утырта гүрләре өсләренә. Халыктан рәхмәт дигәндәй үлемсез эшләренә. Тышта ниләр бар икән? Юллар зәңгәр кар микән? Боз тәрәзә алсулана. Пожар микән, таң микән? Тышта ниләр бар икән? Бездә дә таң тугандыр, инде ул да торгандыр. Бергә чаклар исенә төшеп күңелләре тулгандыр. Бездә дә таң тугандыр. Уйлыйдыр ул сау микән, эче тулы зар микән? Хәсрәтләрен таратырга тәмәкесе бар микән? Исән микән, сау микән? Аклы киемен кигәндер, бәлки кайтыр дигәндер. Зәңгәр карны йыра-йыра вокзалларга килгәндер. Бәлки табылыр дигәндер. Илдә ниләр бар икән? Юллар зәңгәр кар микән? Һавадагы алсу шәүлә пожар микән, таң микән? Илдә ниләр бар икән? Беренче һәм соң кат күргән кебек үтеп бара илләр үтәли. Бер генә кат яши җирдә кеше, җаны шуны сизәдер бәлки. Сөрде аны император Август көн итәргә мәңге еракта. Әйтерсең лә мәңге дигән нәрсә үзгәрмичә тора бу якта. Былтыргыча түгел һәр бер быел, кичәгечә түгел һәр бүген,
Һәр атомда хәтта үзгәреше, тормышы бар аның мәңгенең. Беренче кат күреп, сәлам биреп, баш ия ул бу як халкына. Бу илләрдә аның танышлары кояш кына әле, ай гына. Беренче һәм соң кат күргән кебек күз сала ул яңа дөньяга. Гөл чәчәкләр калгып утыралар кырлардагы аулак юлларда. Күтәрегез гөлләр башыгызны, ташлап җилгә кайгы сагышны. Сезгә гөлләр якын сердәш килә, каршылагыз яңа танышны. Җитәр җире аның ерак әле, үтәсе бар озын елларны. Күрәсе бар тышыгына салкын, ә йөрәге җылы дөньяны. Агыйм дисәм, барыйм дисәм, аккош бүлә юлымны. Халык җыры. Таллар кистем, баулар иштем, саллар салдым суларга. Китәр ягым уңда да бит, җилләр исә сулларга. Өстә дулкын, астан упкын куллар сала салыма. Сукма дулкын, упма упкын, кайтыйм ярым янына. Давыл тынды, дулкын тынды, аккош бүлә юлымны. Юксыңдыр син, сизәдер кош, юлым бушка булуны. Тынма дарья, айка, чайка, күнмәгәнмен тынлыкка. Упкыннарың бер ни түгел, батырма тик моңлыкка. Юл читенә басып, уйга талып, карап тора гүзәл Миләүшә. Кайларгадыр барган юлчы аңа йомшак кына итеп эндәшә. Йөрәгем дә минем арыды юлда, аяклар да талчыкты бүген. Туктап шунда сүз кушарга сиңа рөхсәт итче таныш түгелем. Тартынма син сеңлем, ятсынма син, сөйләшик бер утырып янәшә. Ятлар түгел, сиңа минем аша бер туганың матдә эндәшә. Яраклардан, галактикалардан без бу җиргә бергә килдек ич. Без матданың безне тудырачак потенциаль көче идек ич. Ничә миллион гасыр үтте инде безнең шушы җиргә килгәнгә. Син бер гөлгә инде әверелгәнсең, ә мин менә кеше дигәнгә. Тартынма син сеңлем, ятсынма син, серләшик бер утырып янәшә. Ятлар түгел, сиңа минем аша бер туганың матдә эндәшә. Ах, синең бу яшьлек матурлыгың, аяктан ук йыга йөрәкне. Шундыйлыкка сине кояшлармы, йолдызлармы, кем соң өйрәтте? Күрәм, син дә бөек яшьлек эшен гүзәл хәлне хәтерләтәсең. Җирдә тормыш дәвам итсен өчен тормышка син әзерләнәсең. Синең параң яракларда түгел, шул далада сеңлем якында. Күбәләкләр белән, җилләр белән серләшә ул синең хакыңда. Ал япкычын гөлләр тузанында алтынланган зәңгәр күбәләк. Сөйгәнеңнән сиңа сәлам китереп, күзләреңне синең үбәчәк. Ә минеке ерак. Ерак әле моннан шул кадәр. Бу төшләргә килеп җитә алмый ни бер сәлам, ни хат, ни хәбәр. Эх,
Очар да кайтып китәр идем, җаным әгәр күбәләк булса. Тормышларым әгәр ватык түгел, сынык түгел, түгәрәк булса. Җил яңгырлар аны каксалар да, суксалар да ташка мискенне, сыгылмаска, саргаймаска тырыша. Көзге көнгә астра шикелле. Тартынма син, сеңлем, ятсынма син. Серләшик бер утырып янәшә. Ятлар түгел. Сиңа минем аша бер туганың матдә эндәшә. Мин бу кырлар, сулар, җилләрдәге атомнарның иске туганы. Материя мин җаным. Аның бары сөйли, җырлый, сагына торганы. Көзге салкын җилләр искәч, әйткән идем тургайга. Яз килгәндә хәбәр китер, юлың безнең уңайда. Язлар җитте, кышлар килде, сау кайттыңмы тургаем? Сәлам бардыр, хәбәр бардыр, күргәнсеңдер мөгаен. Нигә дәшми? Ник эндәшми? Ник сөйләшми бу тургай? Әйтермен дә йөрәге ярылыр, җыгылып китәр ди бугай. Исле гөлләр исе булып исләремә төшәсең. Халык җыры. Синсез үтә, тиңсез үтә иртәләрем, кичләрем. Айлар буе, еллар буе юксындырсаң нишләрем? Ал күренсә, гөл күренсә бакчаларда күземә, алсу гөлләр исе булып төшәсең син исемә. Синсез үтә, тиңсез үтә иртәләрем, кичләрем. Айга китсә, елга китсә, күккә китсә нишләрем? Күзләр килде, гөлләр шинде, инде төшкә керәсең. Төшкә кереп, искә төшеп, үзәгемне үзәсең. Синсез үтә, тиңсез үтә иртәләрем, кичләрем. Аена түзәм, йылына түзәм, мәңгесенә нишләрем? Дөнья мине үзгәртте, җыламаска өйрәтте. Күлмәк җиңен йыртасыңмы? Бәйлисе бар йөрәкне. Сугышлардан замана туктап торган арада, яраларны ямаштырып ята идем далада. Кайт дип хатлар килделәр, юллар озын иделәр. Кайттым, бусы алкалары, бусы кабре диделәр. Әгәр тагын килсәләр, сау дип хәбәр бирсәләр, вулканнарга керер идем, шундадыр ул дисәләр. Бирде дөнья кирәкне, җыламаска өйрәтте. Кайсыгызның кулы җылы, бәйлисе бар йөрәкне. Сау бул һәлакәтем, Такташ.
Ни буласың, бу йөрәкне әнкәм аманаты итеп бирмәсә? Бүләгем ул, туган илкәемә сакла җиткер тапшыр димәсә? Ни буласың, шуны төшенмәсәм, яшәп калыйм бер дип югыйсә, мәхәббәтең утына атылыр идем, уйларга да ирек бирмичә. Җылы кулга шундый мохтаҗ хәлдә, интеккәндә тирән ярадан, яндыр әйдә, әгәр аманәткә хыянәтне мөмкин санасаң. Бәйлә әйдә минем күңел күзен, киләчәкне күрмәсен дисәң. Юк, бәйләмә. Сау бул, һәлакәтем. Исән әнкәй синең аманәтең. Соңгы көннәр җиткәнче исән. Тәрәзәгә кагыла акрын гына. Кем икән бу дисәм, җил икән. Йомышы бардыр бәлки, ләкин дәшми. Әйтим микән, юкмы дим икән? Сарыларын коеп, яфракларның кайыннарга кагылып ала да, әйтә сыман, нигә килгәнемне менә шуннан үзең чамала. Табигатьнең телен бераз беләм. Сиңа да бит инде янәсе гомер көзе дигән күңелсез көн килеп җитте, шигырь бәндәсе. Килә икән әйдә, килә бирсен, әйтерсең мин аңа борчылам. Кайын кебек яфрак кыясым да, суласым да юк ич гөл сыман. Яфракларын алтын кайыннарның кыя да җил, кыя да кыя. Гыйбрәт булсын сиңа дигән сыман, менә шушы моңлы вакыйга. Китсәнә җил, җавап көтеп юкка мине борчып йөрисең. Хит кайсында языйм алифбаның, син бит барыбер укый белмисең. Бикләсәң әйдә рәхим итеп кер дә өйгә укып карасың. Табигатьнең һәрбер хәбәренә күптән әзер минем җавабым. Елларымда, гомер юлларымда, шундый җылы, җиләс көннәрдә көзге җилләр кагыла аламыни йөрәктәге шигъри гөлләргә. Чәчәкләргә кырау төшкән төннәр еракларда калды, еракта. Көзге түгел, язга җитеп илләр, чәчәк ата инде бу якта. Яшь чәчәкләр тибрәләләр җилдә, ә күпмесе әле бердә. Һәр беренең ничек ачыласын мөмкин хәтта алдан белергә. Искә дә бай алар, төскә дә бай. Булыр алы, булыр зәңгәре. Мөртәтләрнең әгәр берәрсе сынар өчен безнең чәчәкне иснәп бакса, сукыр булса да ул, дөм булса да хәтта әйтәчәк. Юк, шүлмәктә түгел, ә иркендә, җылы илдә үскән бу чәчәк. Якыная бара һәр көн сайын кеше белән бәхет арасы. Нинди җылы, иркен, күңелле син, илебезнең яңа эрасы. Тукай залы. Асыл зиннәтләр дә, җиһазлар да юк та бу залда. Кайда китмә, һаман искә төшеп, басып тора бу зал күз алда. Бу диварлар безнең туганнарның соңгы сүзен азмы тыңлаган. Туган илгә кайтмый калганнардан кемнәр генә монда булмаган.
Жанны қояр орын тапмағанда, юқсынғанда, йөрәк янғанда, іш пошқанда, яшьлек ізі белән үткәннәргә кайтып барганда, шул бинага килеп керәм кайчак. Зал буш чакта, җәйге таңнарда. Тәрзәләрне иртәнге җил сыйпый. Бер кем дә юк залда. Буш ул, буш. Ә күңелгә серле тавыш кагыла. Кемдер әйтә сыман. Хуш, хуш, хуш. Атларымның тезләрендә иске яра эзләре. Без шуларда гизгән идек, сездә дала җилләре. Без шуларда кичкән идек сезне бәла җилләре. Атларымның тезләрендә иске яра җилләре. Пегасым син, тулпарым син, нәфрәтем, мәхәббәтем. Шигъри илһам дип аталган иң мөкатдәс нәрсәнең тик бүген бит, тик бүген мин тәкъдим итәм рәхмәтен. Син гафу ит соңлавымны, нәфрәтем, мәхәббәтем. Шигъри тауга тик шуңарда пар канатта бар фәкать. Тик шуңарга үз булуда һәр әдәби бәрәкәт. Тик шуңарга күз йомуда һәр иҗади һәлакәт. Парнасыңа, пар канатта, пар пегаста бар фәкать. Тулпарымның тезләрендә эссе юллар эзләре. Без шуларда гизгән идек сездә еллар илгәре. Без шуларда кичкән идек сезне заман җилләре. Тулпарымның тезләрендә изге яра эзләре. Төн вә көндез сул йөзәдер, дәрдемәнд. Диңгезен шиксез заманның, упқынын киште карап. Мәгънәви малын, маясын аралап ничә кабат. Тартса да кайбер гасырлар жан сырап төпкә табан. Ауса да өлкән асыллар юл һаман исән аман. Ил яра, ярлар ягына, юл яра ялсыз карап. Нурлана, шырлар чатында, яңалар маяк-маяк. Сыйфатың шундый күрәсең, үтсә дә меңне яшең. Ак кынам, пагым, сафым дип, аклыны үссенәсең. Күзләрең пакка күнеккән, карый да күреп ала. Кем яман, аның идәнгә карасы төшеп кала. Истәдер бәлки тарихың, канаган идәннәрең, аклысын салып киемнең, карасын кигәннәрең. Истәдер илбасарларның илеңне яндырганы. Булгарың майданнарында көл-күмер калды бары. Силтегә әүрелдерелде күгеңнең яңгырлары. Олылый һәр бер биек ил үзенең үткәннәрен. Ә синең халык буларак юкмыни өлкәннәрең? Азмыни күркәмнәрең? Тарихың анналарында азмыни асылларың?
ғасырлар юлы бойында, шайқала қайынларында асылған батырларың. Атналар, айлар бойынша яндылар биләрләрің. Қырымға батты, Қырымға айларың, жидегәннәрің. Истәдір бәлки тарихың, башыңны игәннәрің. Ақлысын салып киімнің қарасын кигәннәрің. Ақ күгәршінні қолымнан алдылар дигәннәрің. Йөрәгең күпкә күнеккән, күзләрең таный ала. Кем яман, аның идәндә кап-кара эзе кала. Сыйфатың шундый күрәсең, үтә дә үтә заман, ә синең дәртле биек җан яшәрә бара һаман. Шишендіріп, жанны тінтіді дә, язығымны язмыш яндырды. Тик инану мине, ленинчылар, сізгә иман исән қалдырды. Әйт син йөрәк, үтә интим сүзне әйтеп куй син бүген илеңә. Синнән соңда минем я яшисем, я үләсем бар бит шигырьдә. Ахыргача коммунистик дөнья синеке, мин фақат синеке. Жаным белән мәңге большевик мин. Булмаса да миндә билеты. Фикрем, хисем, шигъри эшем минем синең юлың белән бер туган. Бер кашанда, бер ни белән дә мин көендермән сине, борчымам. С чувством глубокого волнения взял я в руки книгу стихов прекрасного татарского поэта Хасана Туфана «Фиалка». Книга издана в Москве издательством «Современник». Я давно знаю и очень люблю этого светлого, большого поэта и человека. Меня трогает глубина его чувств, чистота его чувств, величие его мыслей, широта души. А в этой его книге я открыл новые грани, стороны его творчества, силу его жизненных убеждений, непримиримость и бескомпромиссность его жизненных позиций. Я очень рад, что мне предоставлена возможность познакомить вас с этой книгой, в которой опубликованы лучшие переводы из поэтического наследия Хасана Туфана. И сейчас я почитаю вам то, что меня наиболее взволновало. Материя прошла великий путь, создав венец творения — человека.
Ты человек, и ты не позабудь о том, что ты материя от века. Я, зажигая факелы в ночи, вошел в просторы атома, и значит, я Магеллан бездонных тех пучин, куда бесстрашно путь сегодня начат. Материей, как матерью моей, я создан, смелый адмирал армады. Я Индию ищу вдали морей, а вдруг найду материков громады. Каракумы. Песчаная буря идет, на дикие орды похожа, и, кажется, черная кожа закрыла собой небосвод. Песчаная буря идет. Идет, поднимая песок, взлетает на гребни барханов, заносит пути караванов, готовя свой новый бросок. Идет, поднимая песок. Идет из пустыни Самум, и реки до дна высыхают. Он к Волге свой путь пролагает, в степи нарастающий шум. Идет из пустыни Самум. Ветров каракумских орда встречается плотной стеною деревьев, посаженных мною. Бесславно умрет навсегда ветров каракумских орда. Вулкан пылающего чугуна. Дым густой и желтый у печи, сеется зола из пустоты. Из патронов кабеля в ночи распустились красные цветы. Гул широкогрудого котла смену вызывает на завод. Песня, словно вешний день светла, в цех из клуба медленно плывет. Ночь и тьма. Окрестность озарив, выплывает полная луна. Не луна, а доменный разлив расплескал сияние чугуна, будто над вулканом запылал небосвод, и стал пурпурным пруд. Кажется, из печени металл доменщики солнца волокут. Знамя, то появляясь, то скрываясь, то как легенда, то как быль, трепещет знамя, прорываясь сквозь дым и пламя, дождь и пыль. В сражении нового со старым оно горит в руках бойца неукротимым грозным жаром и закаляет нам сердца. Разбойничьих держав знамена, в грязи позора своего встречают злобно и униженно движение пламени его. Как этот стяг, чья плоть живая плывет во мгле из края в край, лишь справедливость утверждая. И ты, душа, сияй, сверкай. Как биться сердцу, громче, глуше, не смыслю в этом ничего. Ты держишь книгу, ты ее послушай, в ней ритмы сердца моего. И радость Родины, и горести ее моими стали, и с моими слиты. И в сердце у меня не хлипкое нытье, ее тепло и холод скрыты. Волнуюсь я, что наших тучек вереницы скрываются в чужих краях, что гарью книг сжигаемых пропах и ветер, дующий из-за границы. Прости мне, Родина, что я не соловей,
что я твой барабанщик скромный. Прости, что пахнут порохами домной цветы души моей. Суровы наши дни, еще мечами должны мы каждый защищать цветок, чтоб в лепестках его храниться мог мир, что наступит вслед за нами. Жизнь мерилась безменом торгаша, но ты ушла, страна, от старых правил, и дерзкую мечту тебе дарит душа. Турбины мощные, преграды сокруша, я б на теченье времени поставил. До свидания. Ни луны, ни звезд на небосклоне, мы выходим ночью в дальний путь. До свидания, городские клены, на границе вражеские кони. Не грусти, родная, не забудь. Край родной, до встречи, до свидания. Мы придем, родимая земля, мы вернемся через все страдания. Взять бы горсть земли при расставании, но зима сугробы намела. Мы еще увидимся разочек, не вздыхай, печальная сосна. Нам достались годы, что короче этого пути и этой ночи, где за тучей не видна луна. Нам достались беды и тревоги, пыль и окровавленный рассвет. Мы вернемся письмами с дороги. Мы вернемся, сядем у порога в шрамах поражений и побед. Сыны России. А бинт на его голове намок от крови, но ни слезы, ни стона, как будто его венчал венок из густо багровых роз сплетенный. Нацистам тупым все казалось простым. Татарин, значит, потомок Мамая. То бьют, то пытаются спеться с ним, Чингиза империи упоминая, и вынуждены менять свой тон на каждой пытке, на каждом допросе. Он муки с презрением переносит. Глупцы, потомок Рахметовых он. Стоят перед ним гестаповцы-псы, бессильны, как перед страной советов. Муса и каждый товарищ Мусы, железные рыцари, как Рахметов. Пускай вы не дожили до весны, вы с нами, мы вас никогда не забудем. Суровые люди, железные люди, советские люди, России сыны. Тучи, туманы закрыли пути, дождь, непогода и ветер осенний. Я изнемог, но душа в потрясенье рвется по мостику песни пройти, хоть и туманы закрыли пути. Путь к возвращению в тумане густом, крутые утесы, стремнины глубокие. Здесь ли остаться, забыв свои сроки, или вернуться в покинутый дом? Путь к возвращению в тумане густом. Нет, не заря, только красный туман, факельный луч над далеким заливом. Ветер приник к желтолиственным ивам, словно бы с вестью примчался в наш стан. Нет, не заря, только красный туман. Ветер твердит, одинокая там,
белою шалью окутавши плечи, на берегу предается далече думам печальным и сладким мечтам, ждет одинокая, грустная там. Сердце раскрылось, и грусть отошла. Белая шаль. Я о старом рассказе вспомнил. Возлюбленному перед казнью женщина радость надежды дала. Вспомнил, и вроде бы грусть отошла. «Радуйся, милый», — сказала она, — «ведь приговор твой отменят. Без страха глянь на толпу, поднимаясь на плаху. Если ты в белом увидишь меня, значит и казнь твоя отменена». Это обман, но обман-то святой. В белой одежде на площадь явилась, милому словно вещая про милость, с поднятой пусть, мол, взойдет головой. Это обман, но обман-то святой. С белою шалью на узких плечах ты на дорогу выходишь, навстречу. Значит, не это последний мой вечер. Буду я жить, и не ждет меня крах. Белая шаль на плечах. Тучи, туманы закрыли пути, дождь, непогода и ветер осенний. Я изнемог, но душа в потрясенье рвется по мостику песни пройти, хоть и туманы закрыли пути. Узнает ли мать? Над утомленной Казанью звездный горит небосвод. Парень, шаги чеканя, к старому дому идет. На гимнастерке линялой копоть Германии всей. Он стосковался по малой горнице чистой своей. Нету румянца былого, жесткие щеки темны. Их расчертили сурово долгие годы войны. Волосы, будто мучицей, в них припорошена прядь. Если таким постучиться, парня узнает ли мать? Скоро крыльцо. Осторожно тронет щеколду рука. Вспомнит со вздохом, возможно, юность, что так далека. Матери сердце узнала издали, чей это шаг. Глухо звучавший сначала, громче, все громче в ушах. И онемевший, и смутной, руку к груди приложив, глаз не отводит, в минуту целых 5 лет пережив. Был он застенчивым малость в свой 18-й год. Вот и с войны ей казалось, тот же парнишка придет. Без слов. Когда все средства были хороши, и речи ужасали бессердечием, когда мне, кроме собственной души, уже и вовсе клясться было нечем, как сохнущий подсолнух у межи, поникла голова моя под вечер, когда мне, кроме собственной души, уже и клясться вовсе было нечем. Я должен был друзей ругать, губя, так, чтобы они бессильно слезы лили, чтобы сыновней слабости скорбя перевернулась мать моя в могиле. Я должен был охаять сам себя, какой-то злобной угождая силе, чтобы сыновней слабости скорбя перевернулась мать моя в могиле. Но в эти дни,
когда невыносим мне даже воздух, дышащий разладом, и кажется мне черной небо синь. Ты, Родина, без слов, одним лишь взглядом напоминаешь мне, что я твой сын. Живу в тебе, что ты со мною рядом, что остается синий, небо синь. Даешь понять без слов, одним лишь взглядом. Так сильно в нашу веру веришь ты, что нипочем пространство этой вере. Она проходит через все посты, идя из уст в уста, от двери к двери. И от ее сердечной теплоты оттаивает сердце в час потери. Она проходит через все посты, идя из уст в уста, от двери к двери. Один твой взгляд светло рассеял мрак, в душе затосковавшее одичало, и вновь я поднял голову, да так, чтоб никогда уже не паникало. Равнодушная луна. Как мирно здесь, летят тревоги прочь, войны и казней будто не бывало. Вот так Варфоломеевскую ночь с небес луна спокойно озаряла. Льет свет и волку, и овце, ни на кого как будто не в обиде, как будто бы с улыбкой на лице казненные воскресли в Моабите. Луна на землю смотрит, как всегда, не ведая ни боли, ни тревоги, и ветры залетают в города, не поднимая пыли на дороге, и сладкий запах полевых цветов напомнит людям пройденные тропы, и поздний путник из былых годов стучится в стены старой Европы. Стучится он несломленной бедой, с какой-то настойчивой силой, и со своей суровой прямотой он людям говорит о том, что было. Условный стук, что родила тюрьма, его язык. Кто он? Кого он ищет? Я, говорит, история сама. Я сыновей ищу, которых тысячи. Их не отыщешь в тишине ночей тюремным осторожным перестуком. Народ уже повесил палачей, которые их предавали мукам. Ты движешься, история, вперед, бросая обветшалые одежды, и на широких площадях народ в лицо твое сейчас глядит с надеждой. Луна не знает, школу или тюрьму она с небес высоких озарила, что не живут в своем родном дому те, кто зарыт был в тайные могилы. Весна идет, весна. Идет весна на южные границы, где вьется пограничников тропа. Весна в цвет солнца хочет нарядиться, цветение растений торопя. Рождаясь высоко на небосводе, на землю песня льется ручейком. Так жаворонка звонким языком весна вещает о своем приходе. И, осыпая Пушкина следы пунцовым цветом лепестков узорных, с палеостоми светлых вод озерных, идет в поля предгорий и сады, от мандаринных рощ колхиды жаркой, от тутовых садов Амударьи, от кипарисов Ялтинского парка, от Ферганы, чьи так щедры дары, весна привет несет во весь свой голос несчетным соснам северной тайги,
пилотам, что летят сквозь муть пурги, знаменам, осеняющим наш полюс. И песни льются за душу беря, из зоны верховых ветров слетая, то со своих зимовок птичьи стаи в родные возвращаются края, как бы сказав: «Привет, поля, долины, озера, реки милой нам земли!» Гусиные плывут по небу клины, курлыча пролетают журавли, ломаются рек ледяные своды, и на просторы голубых путей выходят из затонов пароходы, похожие на белых лебедей. Еще у ив не распустились листья, березы голы тополя. Идешь, вдыхая вешний воздух чистый, глядишь, как пробуждается земля, и чувствуешь, все дышит, все в движении, все ожило, мороз перетерпя, и ароматом юности весенней от каждой почки веет на тебя. Не чудо ли творит весна с тобою? Крылами оснащаются мечты. Подобно ивам, кажется, и ты сам начинаешь обрастать листвою. Человек, принесший камень. Ты, как Спартак, за братьев против зверя в дорогу вышел, начал новый век. Мой современник, ты по меньшей мере прямой и справедливый человек. Чем дальше ты идешь, тем для тебя понятней вся низость тех, кто вниз тебя зовет. Чем выше ты идешь, тем необъятней, тем шире горизонт и круче небосвод. Идя все вверх и вверх, мой современник, ты, оглянувшись, сможешь увидать в зловещих отблесках мечей и денег тьмы отвратительную рать. Они идут и сеют бред безумий, сверкают топоры над черною толпой, и саванами, содранными с мумий, вздувает флаговьих разбой. И ты со своей вершины белоснежной все видишь, понимаешь, что к чему. Кто человечеству несет чуму, сам от нее погибнет неизбежно. Мой современник, у тебя в крови презрение к подлости и ненависть к убийцам. Ты вышел против тьмы за светоч правды биться. Ты и товарищи твои. За строем строй через моря и реки идет к тебе со всех концов земли. Все самое святое в человеке мы знаменем над миром вознесли. Счастливый ты, есть у тебя глаза, которым открыт единственно достойный, верный путь. Ты пройденных дорог не осквернишь позором и можешь, не таясь, в грядущее шагнуть. Мой современник, ты особенной породы, ты рвущий цепь руками человек. Для лучезарнейшего здания свободы принесший камни человек.